Бикөлі мәктәбінің ишекләре 1980 елларда ашылды. 2013 елда биредә капитал ремонт үткәрелде. Шуңа да хәзер укучыларга белем алу өчен бөтен уңайлыклар бар. Үткән ел уку елында 61 бала белем алган. Кәкре Атау авылы мәктәбе исә филиал булып санала. Бикөлі мәктәбен 10 ел Нурдидә Вәлиева җитәкли. Үткән уку елында республика күләмендә үткәрелгән елның иң яхшы директоры бәйгесендә катнашып лауреат булды. Мәгариф бүлеге тәкъдиме буенча мин иң яхшы директор 2017 конкурсына үзем заявка биргән идем. Инде менә шул заявка буенча эссе язып җибәреп, сайлау алып үтеп, очный турга үттем. Һәм шуның буенча, шул конкурс буенча лауреат булдым инде. Диплом һәм сертификат белән бүләкләндем. Минем күрсәткечем генә дип уйламыйм, ул безнең инде бөтен коллективның, минем укучыларның уңышлары, берничә ел эшләү дәвамында булган уңышлар нәтиҗәсе дип саныйм инде укучыларның. Менә республика олимпиадаларында да урыннары булган иде. Укытучылар төрле олимпиада конкурсларда җиңделәр. Шулай инде безнең күмәк, аларның эш нәтиҗәсе, бергә эшләүнең нәтиҗәсе дип уйлыйм инде. Бикөлі мәктәбе ишек алтына керүгә үзеңне чәчәкләр илендә кебек хис итәсең. Төрледән төрлелеге белән күзләрне иркәлик алар. Көзгә кадәр чәчәк атып һәркемне сокландыра. Тагын бер ай уку елы башланырга булса да, мәктәп ишек алдында үтә җанлылык. Укучылар мәш килеп чәчәкләргә су сибә. Чәчәкләр ишек алдында гына түгел, бакчага кергәч тә матурлыгы белән игътибарны җәлеп итә. 1 гектарга якын бакчада төрле яшелчәләр, җиләк-җимеш агачлары үсә. Аларны карап, тәрбияләп тору шактый мәшәкатьле булса да, җыелган уңыш укучыларны тукландыруга һәм артык калган продукцияне сатудан кергән акча мәктәп кирәк-яраклары алуга китә. Кәбестә кишер суган уңышы мул күренә. Кыярны теплицада һәм ачык грунтта да үстергәннәр. Бурычлар элгәреп килә. Ирга җимеше быел да мул булачак. Укучыларны бертөклеләрне танып белергә өйрәтү максатында тәҗрибә участогы да булдырганнар. Безнең Бикөле төп гомуми белем мәктәбенең 75 соты җире бар. Шушы җирлектә бик күп төрле кишерлекләр бүленгән, бакча үсемлекләре, культуралары, чәчәклек, ырлыклы культуралар, җиләклек, алмалык, һәм без ел сайын мул уңыш алабыз. Шушы уңышны инде уку елы буена укучыларга кулланабыз, үзебез шунда кулланабыз, һәм үзебездән артык калганын ел сайын укучыларның ярминкәсендә сатабыз. Аннан соң инде тагында әле сата алабыз калганын, чөнки безнең уңышыбыз ел сайын бик мул була. Бүгенге көнгә 200 килограммга якын карлыган җир һәм кура җиләгеннән кайнатмалар ясап кышкылыкка әзерләп куйганнар. Кыярны маринантлау эшләре дәвам итә. Мәктәп яны кишәрлегендә җәйге хезмәт практиканы үтүче балалар һәм коллектив әле дә карлыган җыю белән мәшгуль. Кыш айларында мәктәп ашханәсендә алар рәхәтләнеп үзләре үстергән яшелчәләрдән ясалган салат, җиләк-җимеш кайнатмалар белән сыйланачаклар. Без практикада эшлибез, һәм ел дәвамында салатларын, кайнатмаларын ашыйбыз, үзебезгә үк файда. Вакыт эшләрне исәпкә алмаганда биредә инде ремонт эшләре төгәлләнгән, класслар укучыларны кабул итерлек итеп әзерләнеп куелган. Быел биредә 1нче класска 3 бала керәчәк. Укытучылар коллективы быелгы уку елына укучыларны кабул итәргә тырышып әзерләнгән. Коридор идәннәре буялган, сыйныфларда парталар тезеп куелган. Мәктәп эчендә әле кибеп тә бетмәгән яңа буяу исе аңкып тора. Бары коридорда гына вак-төяк эшләр калган. Яңа уку елына Бикөле мәктәбе быел да үз укучыларын яңартылган мәктәптә һәм көзге мул уңышы белән каршы алачак.